Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. 2020 елда Татарстанда ничә балалар бакчасы булачак? Аналитиков данных – это самая интересная задача, поскольку это находится на самом верхнем уровне решения аналитических задач. Россия төбәкләренең кайсы мәсьәләләре шишелеш табачак, бу хакта Алия Хәйретдинова. Архитектур һәйкәлләрне ничек югалтмаска? Это бывает границы территории объекта культурного наследия. Мы, например, с этими сталкиваемся проблемами. Татарстан нинди тәҗрибәсе белән уртаклаша һәм безгә әле нәрсәгә өйрәнәсе бар? Бөтен Россия архитектур мирас фестиваленнән Айгөл Бәдретдинова. Күптән көтелгән вакыйга. Бүген Балык Бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылында чираттагы шишмә ачылды. Аны кем торгызган? Тулырак Руслан Судинов. Олар һәр искән җилдән үзләренә файда ала. Умение быть спокойным в самых сложных ситуациях, когда жизнь вокруг бурлит, это все о парусном, собственно, какая жизнь. Казанда узучы җилкәнле ярышларны Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Мәгариф системасын ничек камилләштерергә, белем бирүдә нинди проблемаларны бүген үк хәл итәргә кирәк? Бу һәм башка сорауларга җавапны бүген Казан Кремлендә эзләделәр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов биредә Россиянең мәгърифәт министры Ольга Васильева белән очрашты. Алар мәгариф һәм фән тармагындагы әһәмиятле мәсьәләләр хакында сөйләште. Ольга Васильева Казанда эшлекле сәфәр белән ул WorldSkills Russia илкүләм чемпионатының ябылу тантанасында катнашырга килде. Яңа һөнәр үзләштерү бер качанда соң түгел, бүген WorldSkills'ның 26 компетенциясе буенча зирәкләр күнекмәләре чемпионатының да ябылу тантанасы узды. Анда 50 яшьтән узган 400 кеше катнашты. Үз белемнәрен веб-дизайн, лаборатор химик анализ, мода, кондитерлык эшендә сынап карадылар. Иң осталарын Казан Экспо мәйданында бүлектәделәр. 66 җиңүче, 29-ы алтын яулый. Катнашучылар сөйләвенчә, чемпионат алар өчен файдалы гына түгел, кызыклы да була. Баштан дулкынладым. Аннары үземне кулга алып, бөтен нинди бар кешемне җыеп, тотындым әзерләнергә. Әзерләнүләре юкка булмасын, Татарстан командасыннан WorldSkills Russia чемпионатында алтынга тиң нәтиҗә көтәбез. Бүген ярышлар тәмамланды. Инде Татарстан аны югары дәрәҗәдә оештырды һәм бу бәйге иң яхшысы иде ди белгечләр. Казан Экспо 91 компетенция буенча 1000 ярымнан артык катнашучыны кабул итте. Әлбәттә, бу август аенда узачак дөнья чемпионаты алдыннан менә дигән репетиция булды. Хәзер Татнефть арена мәйданында ябылу тантанасы да бара. Бу минутларда анда хәбәрчебез Нияз Рахман эшли. Нияз, җиңүчеләрне котлау тантанасы башландымы инде? Hayırlı kış Fənis, bugün WorldSkills 2019 7. Milli Çempionat bәйгесе инде tamam nəticələrini Tatneft Arena Boz Sarayında yazıyorlar. Şunsun әйтергә кирәк, барлыгы 4 көн дәвамында 91 компетенцияда 1000 ярымнан артык катнашучы үзләренең осталыкларын төрле һөнәрияләрендә күрсәттеләр. Бүген нәтиҗәләр чыгарырча һәм Татнефть Арена Боз Сарайында биредә җиңүчеләрне бүләклиләр. Әлбәттә, беренчеләрдән булып, беренче номинациядә алтын һәм көмеш бронза медаль ябылучыларны Россиянең мәгърифәт министры Ольга Васильева һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Әлбәттә, бу чарада катнашкан барлык катнашучыларга алар үзләренең җылы теләкләрен дә җиткерде. Әйләгез әле аларның фикерләрен тыңлап узыйк. Это, конечно, чудо, потому что то, что наша страна и движение прошло за 7 лет, я уверена, не удавалось никому. Наше обращение действительно серьезное к среднему профессиональному образованию за последние несколько лет дало очень реальные результаты. Вы финалисты вот этого большого соревнования. Понятно, кто-то сегодня первый, кто-то второй, но вы самые лучшие, вы молодцы. И вам аплодисменты. Мы гордимся, что вы у нас сегодня в Казани. Вам успехов! Но и ждем вас в августе. В августе чемпионат. И, конечно, наша страна должна достойно выступить. Спасибо вам. Бигзур Ахмад сізге.
Bu minutlarda indi бүләкләү дәвам итә. Хәзерге вакытта монда сәхнәдә транспорт һәм логистика иде. Хәзерге вакытта исә ремонт, позывный ремонт эшләре компетенцияләрендә җиңүчеләрне бүләклиләр. Барлыгы 91 компетенция әйтеп узганымча һәм алар бер-бер сәхнәгә чыгалар. Монда 2 подиум, берсе кызыл һәм инде аларның икенчесе сары төстә. Әлбәттә, шунысы шатлыклы җиңүчеләр арасында монда Татарстан вәкилләре дә бар һәм инде алар шактый еш пьедесталга чыгалар. Әйдәгез әле безнең шулай ук бу бәйгедә җиңүгә ирешкән кызлар белән дә аралашып уздык, аларның фикерләрен дә тыңлап китик. Счастье, радость, гордость за свою республику. Верили, что займете такое первое? Да, надеялась, верила. Менә иң авыр момент булды ул дәресне алып баруга. Именно подготовка түгел, алып бару. Иртәдән кичкә кадәр тренировкада үзең барлыгын, якыннарың барлыгын онтасың. Иртәдән кичкә кадәр тренировкада. Мондый урынга лаек булу өчен шулай. Инде әйтеп узганымча, бу минутларда менә безнең сәхнәдә тәбрикләүләр, бүләкләр һәм дипломнар тапшыру тантанасы дәвам итә. Шунысын ассызыклап әйтеп үтәргә кирәк. Биргә төрле регионнардан һәм төрле төбәкләрдән килгән һәр катнашучы, һәр җиңүче бу ярышларның Россиядә иң югары дәрәҗәдә оештырылганын ассызыклап үтә. Әлегә кызганычка каршы кайсы команданың беренче һәм икенче урынга чыкканы билгеле түгел. Анысы бары тик ахырда гына әйтәчәкләр, ләкин инде шунысы мәгълүм, беренче өчлеккә һичшиксез Татарстан командасы да ләгер дип уйлыйбыз, чөнки әлегә нәтиҗәләр шактый уңышлы күренә. Әлегә менә шундый хәбәрләр, Фәнис. Рәхмәт, Нияз, без дә ышанабыз, безнең команда беренче булыр дип. Турдан-туры эфирда минем коллегам Нияз Рахман иде. Казанда кунаклар күп бүген. Татарстанга эш сәфәре белән Россия хөкүмәт рәисе урынбасары Максим Акимов та килде. Казан аэропортыннан Рөстәм Миңнеханов каршы ала. Шулай ук Максим Акимов Россия Мәгариф министрлыгының белем бирүне цифрлаштыру киңәшмәсендә катнашты. Вице-премьер цифрлы тәкъдимнәр конкурсына нәтиҗә ясау тантанасында булды. Инновацияле төбәк буларак Татарстан конкурска 3 гариза җибәрә, мәсьәләләрнең шишелеше уңышлы дип табылса, бу тәҗрибә Россиянең башка төбәкләренә дә таралачак тулырак. Валия Хайретдинова. 2020 года будет построено около 29 детских садов с общим количеством мест 610. Татарстанда күпме балалар бакчасы булырга тиеш? Бу сорауга җавапны акыллы машиналар эзләячәк. Аның проектын безнең республика кертә. Татарстан тәкъдиме стратегик башлангычлар агентлыгы игълан иткән конкурста икенче этапка чыга. Данная задача может быть расширена. Бу мәсьәләне киңәйтеп, аңа төгәллек кертеп була. Димәк, аның шишелеше дә программа биргән форазлар да күпкә төгәл булачак. Бу транспорт шишелешләренә, трак төзелешенә дә дөрес юнәлеш бирәчәк. Конкурс беренче тапкыр уздырыла. Татарстан әзерләгән эш проектының берсе яңа этапка чыкты. Алда баручылар исемлегендә Саха Республикасы, Чиләбе, Томск өлкәсе. Для нас это не просто Бу безнең өчен уңайлы шартлар, тизлек, берләштерү мәсьәләләре генә түгел. Бу безнең экстремаль шартларда яшәү мөмкинлеген булдыру. Конкурска 43 төбәктән 146 тәкъдим мәсьәлә килгән, шуларның 30-на җавап табылачак. Нам очень приятно, что 43 региона, столько решений на конкурсе. Я думаю, что это очень позитивная работа. Хотел поблагодарить агентство стратегических инициатив. Очень много лучших практик мы используем вместе с ними. Если у руководства региона Төбәк җитәкчеләре бу эш белән кызыксыналарны белгечләр акча, җир байлыклары булмауда туктата алмаячак. Әлегә проектларның нәтиҗәсе турында сүз алып бару иртәрәк, әмма инновацияле технологияләр белән кызыксынучыларга аерым күргәзмә эшли. Бу аппарат үзәк нерв системасы авырулары белән көрәшә. Монда виртуаль чынбарлык белән тую үзенчәлекләре берләшә. Баш миен алдап, тазару курсы берничә мәртәбәгә тизрәк бара. Мәсьәләләрне шишу этабында һәркем катнаша ала. Бар мәгълүмат саннар конкурсның рәсми порталында. Иң мөһиме, бу чара төбәкләрне кызыксындырган социаль проблемаларны ачып сала. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Борынгы төзелеш сәнгатенең сакланып калган объектлары һәм Россия буенча төзекләндерелгән гыйбадәтханәләре. Буларның барысында бу көннәрдә Казан Кремлендә күрергә мөмкин. Монда архитектура мирасы дип аталган фестиваль бара. Ачык һавада зур күргәзмә эшли. Биредә үз һөнәрчеләре белән дан тоткан Усолье шәһәрчегедә Соликамсның тоз кайнату заводы да күрсәтелә. Күргәзмәне бүген Рөстәм Миңнеханов карады. Оештыручылар сүзләренчә, шушы 2 көндә генә экспозициядә 20 мең кеше булып киткән.
Мы показали всем, прежде всего себе. Без башкаларга да һәм беренче чиратта үзебезгә дә архитектура һәйкәлләренә нинди мөнәсәбәт булырга тиешлеген күрсәтә алдык. Тарихны саклар өчен нәкъ менә шуларны сакларга кулда гына күтәреп йөртергә кирәк. Потрясающая атмосфера, вся страна. Биредә искиткеч мөхит. Безнең Казан Кремленә бөтен илдән җыелганнар. Барысында күрү шатлыклы хәл. Төрле фикерләр ишетәбез, хәтта аларны беркетмәләргә язып барабыз. Һәр стендка архитектура һәм мәдәни мирасларны саклау үрнәкләре һәм алардан тыш монда иң нәни тамашачылар өчен белем бирү майданчыгы да бар. Рөстәм Миннеханов аны да карады. Күргәзмә барган көннәрдә биредә уеннар һәм викториналар форматында төрле дәресләр дә оештырылачак. Нам рассказывают о Болгарии, который был очень давно, 15-16, может быть, 18 века. Конечно, интересно. Это не только уроки архитектуры. Архитектура дәресләре бик кызык. Тарихны китап буенча түгел, тотып карап диярлек өйрәнәләр. Бу бик озакка истә калачак. Тарихи һәйкәлләрне ничек саклап калырга, ни өчен мәдәни мирас исемлегенә кертелгән объектларны җимерәләр, финанс кыенлыклар, реестрга кертелмәү, кадрлар җитмәү. Әлеге четерекле мәсьәләләр хакында бүген архитектура мирасы фестиваленең киңәшмә өлешендә дә сөйләштеләр. Башка төбәкләрдән килгән катнашучылар нидән зарлана, тарихи мирасны саклауда нинди уртак проектлар көтелә? Бу хакта тулырак Айгөл Бәдретдинова. Атаклы рус язучысы Константин Фединның Чистойда сугыш елларында яшәгән йорты бу, дөресрәге аның хәрабәләре. 2002 елдан ул мәдәни мирас һәйкәле исемлегендә була. Собственник был уведомлен. Хуҗасын без махсус чакыртып кисәттек. Бина иске булуга карамастан, аны сүтәргә ярамавын әйттек. Әгәр сүтәргә теләгегез булса, аны махсус оешмалар аша килештерү кирәген дә бәян иттек. Тик хуҗасы йортны сүтә, монда ишраклар ил күләмендә булып тора. Тарихи һәйкәлләрне ничек сакларга Россиядән җыелган белгечләр архитектура мирасы фестивалендә сөйләшә. Мы всегда готовы учиться у своих коллег. Татарстан тәҗрибәсен өйрәнергә дип Төньяк Кавказдан килгән Эмилия Агаеваны мәсәлән таулы төбәкләрдә тарихи мирас, борынгы авылларны саклау мәсьәләсе борчый. Проблемы есть. Җирне бүлеп бирү буенча проблемалар бар әлбәттә. Күпләр хәзер нишләптер тауларда яшәргә тели. Йортлар, дачалар төзи. Кайвакыт җир участоклары архитектура яисә мәдәни мирас объектлары чигенә керә. Менә Тамбов өлкәсендә тарихи һәйкәлләрне торгызу һәм яңарту эшләренә инвесторларны җәлеп итәләр. Акча җитми диләр. Моннан калада проблемалар җитәрлек. Конечно же, это юридические проблемы, то есть юридик мәсьәләләр бик күп, бу тармакта законнарның камил булмавыннан бу. Әлеге проблемаларны бергәләшеп шишәргә кирәк. То, что происходит, какие-то сносы. Тарихи һәйкәлләрне яңартканда кайдадыр нәрсәдәдер җимерү хакында ишетү безнең өчен икеләтә авыр. Әлеге вакыйгалар кеше аңлатылмаган ниндер көчкә ия. Һәм гадәттә бу искәрмә. Без тарихи һәйкәлләрне торгызу буенча гына эшлибез. Бу фестивальнең булуы да шуңа дәлил. Татарстанда гына бүген 5000 объект мәдәни мирас исемлегенә кертелгән. Мы не можем сегодня каждый Без бүген һәр йортны әлеге реестрга кертә алмыйбыз. Бу мөмкин түгел. Шуңа күрә фәнни практик өйрәнүләр нәтиҗәсендә аларның кыйммәте бәяләнә. Мәдәни мирасны саклау буенча Европа тәҗрибәсендә өйрәнәчәкләр. Бүген Россия белән Греция арасында тарихи һәйкәлләрне саклау һәм торгызу тармагында хезмәттәшлек турында меморандум имзаланды. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Түзекләндерү мисаллары төрле була. Менә мәсәлән, Балык бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылында яшәүче Тәнзилә Шарапова якташлары өчен генә түгел, бөтен республикага үрнәк. Җыйган бөтен акчасын чишмә төзекләндерү өчен тута. Бу эшнең серле сәбәбе була. Тулырак Руслан Хөснетдинов. Yazmış yolum әкрен генә үтәм. Тәнзилә Шарапова кичкенәдән йөреп үскән су буйлары бу. Әле хәзердә табигатькә чыгып кыш куәт алырга ярата. Узган елдары үләннәре җырга чыккач, тормышын үзгәртерлек сәер хәлләргә юлыга. Күрәм, анда бер кеше утыра, жарга аякларын салындырган бер кеше ират ул утыра. Мин аның белән сәламләштем, ул миңа җавап бирмәде. Аннан соң мин сөйләнәм. Эй, шишмәм, син үлеп барасың бит. Син ничек сине коткарырга дип шулай сөйләнеп, мин дары үләне җыям моннан. Хәзер бу кеше бу сине көтә диде. Шишмәне бу елның язында Тәнзилә Шәрәфова акчасына эшли башлар. Эшчеләргә 20 көн җитә, ярымайны Казаннан кайтаралар. Шишмә урнашкан түбәнлектә, авыш җирдә юлны казып төшәргә туры килде. Трактор төшә алмады, без моны казып төштек башта. Без төшкәннән соң трактор тигезләде. Бу суның тәме шуны аңлата.
шын шифалы су. Бүген таң шишмәсен изге ураз айында дога кылып, изге теләкләр әйтеп ачтылар. Ушул чишмәләргә килеп һәр вакытта бергә суларын эчеп сихәтләнергә насыйп әйләсен Аллаһ Раббыбыз. Амин. Шишмә суы бик әйбәт инде. Авылның бер күрке бит инде шишмә булу. Бик матур булып чыккан, бик матур, бик әйбәт булган шишмә. Сулары матур булып агып тора. Балыклы Шүкәй авылында 300-дән артык кеше гомер кичерә. Авылда инде бу 4нче шишмә һәм аны ясау өчен 200 мең сумнан артык акча китә. Шишмәгә юл хәзер елның теләсә кайсы вакытында ачык була. Балыклы Шүкәйлеләр шишмә тирәсен ел дәвамында чиста итеп тотарга вәгъдә бирштеләр. Тәнзилә Пожариповага без бик рәхмәтле булып торабыз. Ул аның инициативасы, ул үзе адарынган, үзенең җыйган акчасына торгызасы булды. Без аңа каршы килмәдек. Шишмәләрне саклап калу өчен авыл җанлы булырга кирәк ди Тәнзилә апа үзе дә. Балык бистәсе районыннан Руслан Хусайнов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Үз өйемдә үз көем. Бүген Түбән Каманың 160 яшь гаиләсе яңа фатирлы булды. Йортта бүгеннән үк яшәргә мөмкин, ремонт ясалган, пластик тәрәзәләрдә куелган. Яңа фатирга күченүченнән ниләргә икеләтә куаныч. Йорт әле яңа гына тапшырылуга да карамастан, ишек алдында балалар мәйданчыгы да бар, тиздән бакчада төзеләчәк. Ел дәвамында Түбән Камада тагын 2 яңа йорт кулланылышка тапшырылыр дип көтелә. Бу тагын 280 фатир дигән сүз. Декабрьдә без квартираны сайладык та, аннары документларны җыйдык. Казан милли мәдәни үзәге янындагы җир асты парковкасы нәрсәсе белән җайлы? Бу турда реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерәләр, тик сатагына белмиләр. Гади авыл кешесен бу эшкә ничек өйрәтергә? Бүген Кайбыш районында кулланучылар кооперациясе буенча зур киңәшмә узды. Анда бөтен республикадан райпо җитәкчеләре җыелды. Кибет киштәсендә үзебезнеке күбрәк булсын өчен нинди тәкъдимнәр яңгырый? Хәзер Рания Абдрахманова хәбәр итәр. Бу Кайбышның икмәк комбинаты. Ул җирлекне генә түгел, күрше тирә районнарны да тәмле ризыклар белән тәэмин итә. Халык сорауы буенча икмәк, төрле сорттагы Дарницкий, высший сорт, батоннан төрле сортлары һәм шулай ук штучный изделияләр. Кайбышның Федоровская авылы авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерүче үрнәк җирлекләрнең берсе. 2 ел элек биредә кулланучылар кооперациясе кибете төзелгән. Здесь выручка очень хорошая. Бу кибетнең кереме яхшы. Хәзерге вакытта Мәрки сельпосы районның ярсын диярлек тәэмин итеп тора. Якын киләчәктә бөтен районны алар кулына тапшырасыбыз килә. Хәзер алда шундый бурыч тора. Кулланучылар кооперациясе эшчәнлегендә проблемалар да юк түгел. Шуларның берсе кичкенә авылларда кибетләр булмау. Хәзергә республиканың шундый 870 җирлеге бар. Татарстанда авыл кибете дигән президент программасы эшли. Аның буенча былтыр 50дән артык кибет салынган. Икенче жолы моның инде менә автолавкалар. Без инде 15нче елдан башлап шушы бәләкәй авылларны көндәлек товар белән тәэмин итәр өчен автолавкаларны йөртәбез. Алар инде бүген көндә безнең 100дән артык. Без һәрбер шушы кибетсез авылга атнага 2 тапкыр халыкка кирәк әйберне шушы автолавкалар аша апарып җиткерәбез. Авылда үз товарын булдыручылар белән дә эшлиләр. Хәзерләү конторасына былтыр халыктан 9 миллиард сумга якын продукция җыеп алынган. Айруча Зәй, Баулы, Ютазы районнары үрнәк күрсәтә. 17 районда райполар әле ыешып кына килә. Кибет киштәләрендә чит төбәк товарлары булу исә базар мөнәсәбәтләренә бәйле дип аңлаталар. Әйтик, Татарстанда үстерелгән бәрәңге республикада сатырга җитә икән. Әмма кәбестәне күрше төбәкләрдән алырга туры килгән. Шуңа да карамастан, кибет киштәләрендә барлык товарны урнаштырырга тырышабыз диләр. Кайбыш районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Гарифуллин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Сәяси партиялар әзер. 53 партия, шулар инде безнең катнашырга мөмкинлекләре бар. Татарстан Дәүләт Советына сәяси фиркалар ничек әзерләнә? Айза Шаймарданов. Алар һәр искән җилдән үзләренә файда ала. Умение быть спокойным в самых сложных ситуациях, когда жизнь вокруг бурлит. Это все о парусном, собственно, какая жизнь. Казанда узучы җилкәнле ярышларны Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Казандагы полилингваль мәктәп төзелеше ничек бара? Моны Минтимир Шаймиев белән бергә бүген Россиянең мәгариф министры да бәйләде. Ольга Васильева Бондаренко урамындагы объект белән танышты. Шуннан соң Казан Кремленә юл тоттылар. Анда Татарстанның дәүләт киңәшчесе министрга Яңарыш фондының эшчәнлегенә багышланган экспозицияны күрсәтте. Мәдәни мирас, борынгы Болгар шәһәре һәм Зөя утрау шәһәре проекты турында сөйләде.
Казан экспо үзәге белән дә таныштым. Искиткеч бина, бик зур, концерт залы шундый гаҗәеп, трансформер булуы үзенә бер төрле кызык. Татарстан Дәүләт Советына быелгы сайлауда 53 сәяси партия катнаша алачак. Исегезгә төшерәбез. Бердән тавыш бирү көне илдә 8 сентябрьгә билгеләнгән. Сәяси фиркалар бүген үзәк сайлау комиссиясендә җыелды. Быелы тавыш бирү кампаниясендә нинди үзгәрешләр көтелә? Барлык партияләрдә катнашачакмы? Бу хакта тулырак Гайзат Шаймарданов. Быелгы сайлау үткәрүдә зур үзгәрешләр көтелми. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Мидхат Шаһиәхмәтов партия вәкилләренә тавыш бирү тәртипләре белән таныштырды. Берничә үзгәрештәр инде. Безнең хәзер общественная палата, үз наблюдательләре менә регионнарны сайлауларына мөмкинлеге булды инде хәзер назначать итәргә. Андары бар инде анатыгы сроклар әзерәк безнең үзгәрде менә документлар әзерләгәннәр. Бик теге зур үзгәрешләр. Дәүләт Советына депутатлар сайлау 8 сентябрьдә үтәчәк. 50 депутат партия исемлегеннән, ә калган 50-се бер мандатлы округ буенча барачак. Хәзер Татарстан парламентындагы 2 партиядә кандидатларын тулысынча чыгарачак. Широко популяризируем предварительное голосование, которое... Алдан тавыш бирүне популярлаштырдык. Анда катнашучы 200-дән артык кандидатның яртысы яңа кешеләр. Мы планируем закрыть все округа у нас. Без барлык сайлау округларында кандидатларыбызны чыгарырга уйлыйбыз. Теләүчеләр күп. Әзерлек кыштан бирле бара. Дәүләт Советының сайлауда Татарстандагы 53 фирка катнаша алачак, ләкин бүгенге очрашуга аларның яртысы да килмәгән иде. Килгәннәре инде әзерлек башлаган. 3-4 округа в Татарстане закроем. Сайлау округларының 4-тән өчен капларга җыенабыз. Узган сайлаулардан аермалы буларак, бу ел безгә имза җыярга кирәк. Шуңа да biz бу эшне сыйфатлы һәм тиз башкара алучыларны җәлеп иттек. Казан Әлмәт яшел үзәндә эшләячәкбез. 50 кешене по списку, как положено, и 50 кеше атманданники. Аннары карарбыз инде ничек булар, ничек утвердит уланда, ничек Мәскәү утвердит. Без бит все-таки монда филиал. Сайлауалды кампаниясе июньдә башланып китәчәк, ә июль-август агитация вакыты. Узган сайлаулардагы кебек, быел да мобиль сайлаучы механизм эшләячәк. Ягъни кеше кайда тели шул участокка барып тавыш бирә алачак. Моның өчен бары тик күп функцияле үзәккә һәм территориаль сайлау комиссиясына алдан мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Гайзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда Бердәм Россия партиясенең алдан тавыш бирүенә әзерлек дәвам итә. Праймериз сайлавы 26 май якшәмбе көнне узачак. Бу көннәрдә халыкка булачак сайлау турында мәгълүмат җиткерәләр. Волонтерлар Казан, Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама кебек зур шәһәрләрдә кешеләр белән аралаша. Волонтерлар праймеризның кайда һәм ничәдә узачагын хәбәр итеп, ничек тавыш бирү булуын да аңлата. Не выходя из дома можно. Өйдән чыкмыйча интернет аша сайларга мөмкин. Без волонтер буларак магнит һәм беләзекләр дә таратабыз. Бүген славян язуы һәм мәдәнияте көне. Бу уңайдан татарстанлыларны Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Бәйрәм славян халыкларының рухи һәм мәдәни бердәмлеге билгесе. Бу көнне кириллица әлифбасын бүләк иткән бөек мәгърифәтчеләр Кирилл һәм Мефодийны олы ихтирам белән искә алабыз. 11 гасырлык яңа язма мәгърифәткә, фәнгә юл ача. Татарстан күп төрле милләтләр яшәүче төбәк. Бу көн безне тагын да якынайта. Бурычыбыз ватан горурлыгы булган мәдәни куәтне саклап калу, үстерү һәм тагын да баету диелгән әлеге мөрәҗәгатьтә. Бәйрәм уңайыннан Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында да тантана узды. Җыр берләштерә алырдай көчкә ия ди катнашучылары. Ел саен әлеге бәйрәм илкүләм марафон рәвешендә уза. Россиянең барлык төбәкләрендә бер үк вакытта бер үк җыр яңгырый. Казанда дәүләт камера хоры җыр һәм бию ансамбле, музыка мәктәбендә укучы балалар 250-гә якын артист бер сәхнәдә чыгыш ясады. Кичә һәм урта бизнеска ярдәм итүгә бүлеп бирелгән акчалар ничек тотыла? Бүген республиканың сәүдә сәнәгать палатасында шуны тикшерделәр. Быел дәүләт бюджетыннан әлеге максатка 2 миллиард 300 миллион сум каралган, шуның 400 миллион сумы Татарстан эшмәкәрләренә инде барып та җитте дип хисап тоталар. Бу акчаларның ничек тотылуы хакында газета, журналларда, радио, телевидениедә, интернет басмаларда сөйләячәкләр. Шул турыда килешеп, бүген документларга имзалар да куелды. Ул сәүдә сәнәгать палатасы һәм республиканың журналистлар берлеге арасында төзелә. Аның нигезендә масса күләм мәгълүмат чаралары бизнес һәм сәнәгать өлкәсен тагын да күбрәк яктыртачак. Тәндәге топлар галәмне хәтерләтә. Казанның Горький паркында псориаз белән авыручыларны сурәтләгән фотокүргәзмә ачылды. Биредә фотограф Александр Плотниковның 10 хезмәте куелган. Монда псориаз белән авыручыларның тиреләре, аларның якынайтылган һәм зурайтылган вариантында исә галәм, ай һәм Марс өслеге чалымнарын күрергә мөмкин диләр. Күргәзмәнең максаты тәндәге топларны шәхеснең үзенчәлеге итеп кабул итүгә басым ясау. Фотоларны Казан халкы 7 июньгә кадәр карый алачак.
Шу проблеманы күрсәтү өчен безнең җәмгыятьтә андый кешеләр белән безнең авырулар бар икәнен күрсәтергә менә бүген ясадык. Шундый бер чара үткәргәсе биттек. Әгәр дә андый диагноз куелган икән, инде алар мөрәҗәгать итәргә тиешле врачларга, врачлар дөрес диагноз куеп, полноценный, адекватный дава бирергә тиешле дип уйлыйм. Җил аларга җиңү китерә. Кабан күлендә җилкәнле спорт төре буенча Россия күләмендәге иң зур ярыш башланды. Башкалабызда ул әле беренче тапкыр үтә. Суда җиңү яулау өчен көч, әзерлек, җитезлектән тыш җилне дә исәпкә алырга кирәк. 300-дән артык катнашучы җыелган ярышның форматы да үзенчәлекле. Беренче стартны Илдар Сафиуллин күзәтте. Бу спорт түрендә хатын-кызлар бик сирәк. Екатерина Сочидан килгән. Кыз кимәдә үскән дияргә була. Әти-әнисе җилкәнле төр буенча спортчы һәм тренерлар. Кара диңгез буенда туган кызга башка төрне сайлау уена да кермей. Ярышта нинди генә җил булса да күңел тыныч булырга тиеш ди тәҗрибәле гүзәл зат. Умение быть спокойным. Бу спортның үзенчәлеге дә шунда тыныч була белү. Теләсә нинди чиракта үзеңне кулда тоту. Мин инде 5 яшьтән җилкәнле ярышта чыгыш ясыйм. Әйләнә тирәдә ир-егетләр, ә мин бердән бер кыз. Алар мине яхшы белә, ярдәм итәләр. Монда нәкъ тормыштагы сыман җилгә каршы барырга да туры килә. Көндәшләргә дә бирешергә ярамый. Төп бурыч җилдән уста итеп егәрлек ала белү. Һәр экипажда 4 кеше. Узыш якынча 20 минут дәвам итә. Никуда не денешься. Яраткан спорт төре булгач суга керәсе генә килеп тора. Казан искиткеч шәһәр, тарихи үзәктә ярышлар бара. Дөрес без әлегә бөтен урыннарны карап чыгарга өлгермәдек, мәдәни программа каралган. Көннең чагыштырмача салкынча һәм җилле булуы әлеге спорт төре белән шөгыльләнүчеләргә һич кенә дә кымачауламый, ә киресенчә файдага гына. Җилдән егәрлек алып ярышучылар өчен бу бик кулай һава торышы. Казанда беренче тапкыр узучы Россия күләмендәге ярыш спортчылар өчен көч сынашуына түгел, ә актив ял, хәтта судагы бәйрәм дә дияргә мөмкин. Техник яктан бу яхталар барысы да бер төрле ярыш, матч рейс форматында үтә. Һәр катнашучы турнир барышында берничә кимәгә күчеп узыша. Бу ярышның 5 еллык тарихы бар. Лучшая организация. Безнең төрле төбәкләрдә ярышлар оештырганыбыз бар. Татарстандагы кебек югары дәрәҗәдәге чараны күргәнебез юк иде әле. Барысы да искиткеч, җаваплылык та зур. Россия күләмендәге регата әлегә кадәр Кара диңгездә үткән. Алдагы этаплар Түбән Новгород, Санкт-Петербург һәм Мәскәүдә узачак. Кабан күлендәге җиңүчеләр 2 июнь көнне билгеле була. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Хәбәрләр чыгарылышын гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар белән сөендерәсең бүген? Хәерле кич, Фәнис, безнең Россия хоккейчылары дөнья чемпионатының финалына чыгу өчен ярышырга әзерләнә, ә иң көчле автоузычылар алдагы ял көннәрендә Казанга җыелачак. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Словакияда узучы дөнья чемпионатының ширек финалы хоккей җанатарлары өчен мавыктыргыч та шактый борчулда булды. Россия җыелма командасы Америка Кушма Штатлары белән очрашуда 4-3 күрсәткече белән җиңү яулады. Безнекеләр ярым финалда Финляндия җыелма командасы белән финалга чыгу өчен көч сынашачак. Ә икенче ярым финал уеннарында Канада җыелма командасының көндәше Чехия хоккейчылары. Санкт-Петербургта Россиянең от казанган тренеры Анатолий Рахлин истәлегенә башланган дзюдо буенча халыкара турнир ахырына якынлашты. Анда 20 илдән спортчылар җыелган. Дәрәҗәле ярышта иң көчлеләр чыгыш ясый. Татарстан дзюдочылары Баскакова Дарья белән Бочкарова Ангелина пьедесталның 3нче баскычына урнашты. Спортчыларыбызны тәбрик итәбез. Автомобиль спортын яратучыларны алдагы ял көннәрендә мавыктыргыч узышлар көтә. Алдагы ял көннәрендә Биектау автодромында ралли-кросс буенча Россия чемпионаты һәм Россия кубогы ярышлары узачак. 60-тан артык узышчының килүе көтелә. Екатеринбург, Воронеж, Мәскәү, Самара, Тольятти һәм Казахстан вәкилләре катнашачак. Анда яңа шөгыльләнә башлаучылар да халыкара спорт салоннарында стартка чыга. Ачылыш тантанасы 26 майда сәгать 11 артыга билгеләнгән. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Алдагы ял көннәрегез матур һәм файдалы үтсен. Исән-сау булыгыз. Исәнмесез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Төнге температуралар түбәнәя. Һава торышы турында бераз соңрак, әлегә сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпә телисезме? Данил Майстер моны өчен гашырыр. Данил Сызык Майстер.рф, телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Балдазна хайда кояшлы 14 градус җыла. Төньяк чыгышта. Түбән Кама Таныш Алабугада аяз, яңгырлар булмый, температура 14 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе Менделеевскида шулай ук яңгыrsыз 14 градус җыла. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара Балтачта аяз һәм яңгыrsыз. Температура 15 градус.
Болгар бой шүпәрәледә кояш үзенең нурлары белән синдерәчәк. 18 градус җылы. Үзәктә чиста нурлы Аксубайда шулай кояшлы. Яңгырлар булмый. 18 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Доктор федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясыз хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Һава торышының ганәчесе биотек компанияләр төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Башкалабыз Казанда да кояшлы, яңгырлар булмый. 14 градустан 16 градуска кадәр җылы. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы нормада, һаваның чагыштырмача дымлыгы түбән. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Ял көннәрегез күңелле үтсен. Сау булыгыз.